Кичке 9 ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә, хәзер булачак темалар турында. Сәнәгать мәйданнарыннан сәнгать үрнәге. Фасады без калдырабыз. Чөнки ул мөһим безгә. Ташландык җирләрне ничек итеп шәһәр бизәгенә әверелдерергә? Яшь архитекторларның фикерләрен Рәмзилә Гафиятуллина белеште. Калдыкларны кая куярга дип тавыш чыга. Букка батабыз нишлек? Шул Раиф авыл җирлегендә яшәүчеләр ни өчен канализация өчен яңа шәтүләргә баш тарта. Урында Гөлназ Сейфетдинова белеште. Алар бүгеннән чын хәрби юлга аяк басты. Безнең өчен бу бик шатлыклы көн. Без бөтенебез дә шат. Лейтенантларны хәрби юлга Илдар Сафиуллин озатты. Хай-тек стилендәге йортлардан алып тарихи биналарга кадәр. Таиф Эсте төзелеш компаниясенең 20 еллык юбилейннан. Айгөл Бәдретдинова репортажы. Сәнәгать мәйданнарыннан сәнгать әсәр ясарга Россиянең 12 төбәгеннән җыелган яшь архитекторлар бу көннәрдә әнә шундый катлаулы бирем өстендә эшли. Бүген архитектура фестиваленең 2нче көне. Яшьләр янына Россиянең төзелеш министры белән республика президенты да килде. Иннополистан Рәмзилә Гафиятуллина. И действительно очень сильные были президенты из региона. Сәнәгать мәйданнарыннан сәнгать әсәре ясарга катнашучыларга шундый бурыч куелган. Бирем буларак Казандагы Сантехприбор заводы һәм Елга порты тирәсендәге элеватор. Алар икесе дә ташланды һәм бик кызганыч хәлдә. Монда була оранжерея. Фасады без калдырабыз. Чөнки ул мөһим. Уфадан килгән Ләйсән Заһитова хәрабәләрдән әнә шундый гөлбакча ясарга тәкъдим итә. Аңа әле 25 кенә яшь, гаҗәеп идеяләр белән янып йөри торган чагы. Шәһәрне үзгәртүдә нәкъ менә шундый иҗади яшьләрне җәлеп итәргә кирәк ди президент. Творческие люди это только можно найти среди молодежи. Вот меня уже архитектором не сделаете никак. Я могу вам раствор носить, кирпичи носить, но другое не смогу. Катнашучыларның проектлары белән танышканнан соң экспертлар аларның югары дәрәҗәдә башкарылуын ассызыклый. Мондый белгечләрне югалтырга ярамый. Обратимся ко всем руководителям субъектов. Без төбәк башлыкларынан чарада катнашкан яшьләргә ярдәм күрсәтүне сораячакбыз. Иҗат итәр өчен майдан киң, кайсы гына шәһәрне алсак та иң ямьле урыннарны сәнәгать майданнары боза ди катнашучылар. Хәзер аларны үзәктән читкәрәк күчерү, ә бушаган җирләрдә җәмәгать урыннары ясау нияте бар. Татарстан Россия төбәкләре арасында гына түгел, дөнья архитектурасында зур урын тота дияр идем. Җәмәгать урыннарын оештыру буенча Агахан премиясенә лаек булуыгыз моңа бер дәлил. Чиратта ташландык майданнарга заманча рәвеш кертү. Шәһәрнең генераль планында бу урыннар үсеш нукталары итеп билгеләнгән. Яшеллеккә зур игътибар биреләчәк. 2035 елга кадәр скверлар санын 600-га җиткерү максаты тора. Следует похвалить Татарстан. Бу мәсьәләдә Татарстанны мактарга мөмкин. Биредә теге яки бу мәйданчыкны яңартыр алдыннан халыкның фикерен белешеп эшлиләр. Генпланда халык белән фикер алышып төзелде. 30 проект арасында мәртәбәле жюри 4-сен сайлап алырга тиеш. Аларның икесе Сантехприбор заводы, икесе элеватор мәйданнарын заманчалаштыру буенча җиңүчеләрнең исемен иртәгә беләчәкбез. Россия шәһәрләренең үсеш юлын, генераль планын эшләгәндә башкалар нинди авырлыклар белән очрашкан, аны ничек хәл итәләр? Күпчелек ихтыяҗын кайгыртып эшләгәндә азчылык фикерен ничек исәпкә алына? Бу турыда тулырак иртәгә адымнар тапшыруында сөйләрбез һәм күрсәтербез. Иннополистан Рәмзилә Гафиятуллина, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Банклар белән төзелеш оешмалары арасында эскроу счетларга күченең төгәл кагыйдәләре юк. Бу зур проблема да китереп чыгара. Әйтик, банкларның залогка таләпләре зур. Бу хакта бүген хөкүмәт йортында узган очрашуда да сөйләштеләр. Ул президент Рөстәм Миңнеханов белән Россиянең төзелеш министры Владимир Якушев катнашында узды. Кредитка җир участогы да алу мөмкин түгел. Хәзерге вакытта төзелә торган 225 күпфатирлы йортның 65-генә эскроу счетка күчә. Әлегә бары тик 30-га якыны белән генә проектлы финанслау килешү төзелгән. Рөстәм Миңнеханов бу эштә банклар белән дә, төзүчеләр белән дә даими рәвештә очрашып сөйләшү турында хәбәр итте. Бүген Рөстәм Миңнеханов Казанда коммуналь хуҗалык өчен 10 машина ачкычын тапшырды. Себерә һәм юа торган техника хәзер шәһәр урамнарын тәртиптә тоту өчен файдаланылачак. Аның белән җәен дә, кышын да эшләргә мөмкин. Аеруча тротуарларны чистарту уңайлы. Искәртеп узабыз, соңгы 2 елда Татарстанда 325 берәмлек коммуналь техника сатып алынды. Нәкъ шундый 24 машина тиздән Чаллыга да кайтартылырга тиеш. Важное знаковое событие, с чем я всех поздравляю. Бу бик мөһим вакыйга. Татарстан урамнары һәрвакыт чисталыгы белән аерылып тора. Хәзер урамнар тагын да матуррак булыр дип уйлыйм. Это современная
техника российского производства, она, конечно, сделает наш город, нашу столицу еще чище и краше. Татарстан Арктиканы үзләштерү өчен карап төзи башлады. Аларны Төньяк диңгез юлы максатчан федераль программа буенча эшлиләр. Заказ Яшел Үзәннең Горький исемендәге заводына бирелгән. Судноларның үзенчәлеге һәм әһәмияте турында Рания Абдрахманова. Яңа судноларга нигез салу завод өчен бәйрәм. Сухроб Милибаев биредә 2нче ел эшли. Инде 2 судны төзелешенә үзеннән өлеш керткән. Бик араланам. Барыча яхшы корабльләр була. Барыча 200 кеше эшлиләр. Без ярып йөрергә сәләтле яңа кораблар Төньяк диңгез юлы федераль программасы кысаларында ясала. Алар шунда хезмәт күрсәтәчәк. Часто это очень важная задача перед нами. Безнең алда хәзер Арктиканы үзләштерү бурычы тора. Шуңа безнең өчен бу суднолар кирәкле. Аларны порт хуҗалыкларына, диңгез каналларына хезмәт күрсәтүдә файдаланырга җыенабыз. Гидрография оешмасында техниканы соңгы тапкыр 30 ел элек яңарткан булганнар. Судноларның мондый тере навигация ишараларын киләү, белгечләрне йөртү һәм йөк ташу өчен кулланыла. Әлеге суднолар безнең өчен бик мөһим. Бу төньяк киңлекләрдә эшләүче кораб ясау буенча тәҗрибәбезне күрсәтергә мөмкинлектә. Яңа корабларга диңгез тармагының танылган белгечләре Александр Парфенов һәм Всеволод Пересыпкин исемен бирделәр. Алар ярдәмендә якындагы 5 елда Төньяк диңгез коридоры буйлап йөк ташу агымы 10 тапкырга артырга тиеш. Федераль җыенга мөрәҗәгать вакытында Владимир Путин шундый бурыч куйган иде. Яшел Үзән районыннан Рания Абдрахманова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Алар өчен уку тәмам, менә чын хәрби тормыш башлана гына. Казанның танк училищесында бүген чыгарылыш кичәсе үтте. 101 егет офицер дипломы алып лейтенант булды. Бүгеннән уку йортында яңа гадәт керттеләр. Ул нидән гыйбарәт булуын Илдар Софиуллин күреп кайтты. Яшь офицерларның йөзләрендә горурлык, әтиәниләрнең күзләрендә шатлыклы яшьләр 4 елдан артык вакыт сизелмидә үтеп киткән. Әле кайчан гына хәрби булырга хыялланып Казанның данлыклы танк училищесына кергән егетләр бүген чын мәгънәсендә ил сакчысы. Менялись названия учебного заведения, но неизменным оставался высокий профессионализм его выпускников. Казанның командирлар әзерли торган танк училищесында бу 86-нчы чыгарылыш кичәсе. Фәрит Фәрхиев Саба егете дулкынлану хисләре бик көчле ди. Безнең өчен бу бик шатлыклы көн. Без бөтенбез дә шат. 4 елдан артык шушы учебный заведениедә укыганыбызга. Ата-аналар хисләрне яшерә алмый, әле күптән түгел генә өйдә уйнап йөргән балалар күз ачып йомганчы типсә тимер зәрлек офицерга әверелгән. Безнең малай да монда стройда басып тора. Алхамдулилlah. Бүген бик нык горурланабыз. Бүген абыем лейтенант. Безнең малай монда менә 4 ел укып чыкты. Без инде бик шат, ул шундый военный профессия сайлаган өчен. Яңа хәрби гадәт уйлап тапканнар, үзләренә алмашка килүчеләргә мөрәҗәгать язып, аны капсулага урнаштырдылар. Стерле хатны 2029 елда алып укыячаклар. Вот эти традиции. Һәрбер уку йортының үз традициялары була. Танк училищесында да шундый гадәт барлыкка килде, ул дәвамлы булсын иде. Дипломнар алынды, бакаллар ватылды, алда җаваплы тормыш көтә. Лейтенант дәрәҗәсенә һәм дипломга ия булган 100дән артык егет әлеге мәйданда ахыргы адымнарын атлый. Ләкин икенче яктан караган вакытта алар өчен чын хәрби тормыш нәкъ менә бүгеннән әле башланып кына китә. Алар Россиянең төрле хәрби округларында илнең иминлеген һәм тынычлыгын саклап хезмәт итәчәк. Илдар Софиуллин, Рамзел Гарипов, Яңа гасыр каналы. 50 сум урынына 800. Андай канализация өчен алар алтын бәясе түләргә җыенмый. Яшел Үзәннең Раиф авыл җирлегендә яшәүчеләр яңа кертеләчәк тарифларга каршы чыкты. Монда моңарчы канализация коммуналь хезмәт булып саналган. Хәзер исә аны торак хезмәт итеп үзгәртергә телиләр. Бу очракта бәя дә арта бит. Авыл җитәкчелеге моны калдык суларны суыртып алу өчен яңа машина алу белән аңлата. Катлаулы хәлгә Гөлнас Сайфетдинова ачыклык кертергә тырышты. Рәбинең 60 квадрат метр семьясы было раньше. Алар ушли битенесе хәзер квадрат метрдан 27 сумнан түләп атамы. Әби может бер комган су белән җуыныр ул.
Ул бит бердә дөрес хәл түгел. Белая Безводный авылында яшәүчеләр соңгы җыелыштан соң әле дә аңга килә алмый. Канализация өчен яңача түләргә кирәк була дип әйтәләр аларга. Хәзер ашисны бетергәннәр дә, хәзер машина алганнар янәсе, шушы машинага түләргә алар шушы бөтен совхозның шушы этажы домнарыннан су качат итә. Өлгерәме юкмы? Монда бөтен дөнья сасып чыгарга мөмкин беренчедә. Букка батабыз нишләйек? Шул кирәге бар иде ул машинаны. Центральный лучше ремонт ясасынлар. Зачем ул машина алырга? Түләдем канализация өчен 52.88 тиен. Яңаша тариф булса мен 800 сум түләргә тиеш. Бистәдәге 9 күп фатирлы йортка кагыла бу яңалык. Шушы эшләп тора, шушы буенча түләдем мыңынча. Түләп килдем, мин хәзер ризат түгел бу тарифка. Бистәдә йортлар узган гасырның 70нче елларында төзелгән, шуннан бирле сыек конкурс калдыклары махсус билгеләнгән кырларга ага. Бу Идел Чулман тыюлыгы җирләре. 2 ел элек алар җирле үзидарәне судка биреп, монда калдыклар түгүне туктатуны таләп итә. Шуңа күрә җирле үзидарә яңа алымга барырга мәҗбүр була. Суд карарын үтәр өчен калдыкларны машинасы уртып алып китәчәк башка урынга. Район бюджеты хисабына махсус машина алынды 4 миллион сумга. Бу халык җилкәсенә төшмәде. ЖКХ оешмасы сыек калдыкларны канализация насос станциясыннан суыртып башка җиргә, водоканалның махсус урынына илтә. Моның үз чыгымы бар. Сыек конкурс калдыкларын чыгару хезмәте күпмегә төшәсен Яшел Үзәннең тарифлар комиссиясе карый. Барлык чыгым исәпкә алынды, квадрат метрга 27 сум икътисади нигезләнгән диләр. Калдыкларны кем чыгара, шулар түләргә тиештер бит инде. Дөрес түләү арта. Машина алынган, тариф билгеләнгән, яшәүчеләргә нишләргә кала? Хәлгә ачыклык кертү өчен юристлар белән сөйләштек. Күпчелек каршы булганда коммуналь хезмәтне торак хезмәт итеп үзгәртү законлы түгел дип белгеч. Все тарифы, которые устанавливаются Бүген Татарстанның тарифлар буенча комитеты коммуналь хезмәтләрне билгеләй. Әгәр инде халыкка торак хезмәтенә күчәргә тәкъдим итәләр икән, бу гомуми җыелышта кабул ителгән карар буенча гына эшләнә ала. Һәм бу каршылык авылның республикадан чистарту корылмаларын төзүдә ярдәм алу мөмкинлеге булганда килеп чыга. Әле Дүшәмбе районның яңа башлыгы шул хакта әйткән иде. Обратиться к президенту, к премьер-министру, попросить денег на проектирование. Сделать проект очистных сооружений села Белобезводное, тем более в охранной зоне заповедника. Нам это очень важно, чтобы было там все правильно. Халык чистарту курылмасын төзү проекты инде бар иде, ник аны 5 ел буе эшләмәделәр дип аптырый. Уже на исходе год 19. Вот пункт реконструкция канализационных и строительства. Яшәүчеләр хисап фактураларындагы соннар үзгәрмәс дип өметләнә, үзгәрсә алар судка мөрәҗәгать итәргә җыена. Ни өчен корылма төзү мөмкинлегеннән вакытында файдаланмаганнар, чыгымны халык җилкәсенә салмакчылар. Яшел Үзән районыннан Гөлнәс Сайфетдинова, Алмаз Зияддинов, Яңа гасыр каналы. Без исә чыгарылышыбызны башка темалар белән дәвам итәбез. Баланың канализация люгына егылып төшү вакыйгасының нечкәлекләре ачыкланды. Искәртеп узабыз, социаль челтәрдә киң таралган бу видео язманы федераль матбугат чараларында күрсәтте. Алар бу хәл Татарстанда булган дип сөйли. Федераль каналлар алар өчен материал төшереп җибәрүне дә сорады. Чөнки балалар белән бәйле котышкыч хәлләр һәр чак шау-шу уята. Ләкин бу мәгълүмат безнең республикада расланмады. Бүген Санкт-Петербург прокуратурасы әлеге хәл үзләрендә килеп чыкканын хәбәр итте. Хәзер тикшерү бара. Фейк ялган яңалыкларны Татарстан белән бәйләп беренче тапкыр гына сөйләмиләр инде, чөнки теләсә кайсы роликны алып, аны бозып, халыкка таратырга да мөмкин. Фейк хәбәрләр еш кына кешеләрне шок хәлендә калдыра, ялгыш фикергә дә этәрә. Әлеге факт социаль челтәрдә һәм Телеграмда таралган мәгълүматка сак карарга кирәклеген искәртә. Барысыннан да ышанычлысы ул массакүләм мәгълүмат чаралары. Татарстан медицинасын Россия депутатлары өйрәнә. Бүген Дәүләт Думасының сәламәтлек саклау комитеты күчмә утырышы Казанда узды. Илнең 90% халкы сырхауханәләрдән зарлана икән. Иң четереклесе ул элементар рәвештә анализны вакытында бирә алмау, табиблар булмау һәм әлбәттә башка проблемалар. Аларны хәл итү өчен халык тарафыннан сайланганнар, ягъни депутатлар үзләре нәрсә тәкъдим итә соң? Акыллы фикерләрне Фәрүзә Мәҗитова тыңлады. Татьяна Геннадьевна, как у вас самочувствие после проведенных процедур? Ауру авылда, табиб шәһәрдә. Видеолемтә аша аралашалар. Авылдагы фельдшер-акушерлык пунктында биргән анализларның нәтиҗәсен электрон җибәрәләр. Татьяна Куклина районга барып тормыйча гына дәвалана. Очень удобно, а это надо было, если уже в больнице, это уже сколько кабинетов пройти, сколько назначений надо. Вот такие вот ЭКГ датчики.
ЭКГ ясаган һәр кешенең электрокардиограммасы бу мониторга килә. Бердәм кардиолог системасында 2 миллион кешенең йөрәк анализы бар. Республика Татарстан перейдет полностью. Татарстан цифрлы ЭКГ системасына күчә, тикшерүләр шул секундта ук монда эләгә. Бу мөмкинлекләрне Дума депутатларына махсус күрсәттеләр. Татарстан сәламәт киләчәк проектын тормышка ашыручы беренче төбәк. Кунакларның максаты безнең тәҗрибәне өйрәнеп, бөтен Россия өчен программа әзерләү. Проблемаларны комитет утырышында барлыйлар. Кадрлар кытлыгы, җиһазлар җитмәү, сырхауханәләр иске. Нужно нам быть гибкими. Закон для жизни людей, а не наоборот. Дело не в ФАПе, а в возможности оказания помощи каждому гражданину. Бүген Россиядә 25 мең табиб җитми. Кытлыкны бетерү өчен медицина вузларында күпме белгеч диплом алып чыгуын контрольдә тотарга, дипломны яңа алганнарны махсус табибка беркетеп 3 ел буена өйрәтергә тәкъдим итәләр. Мы сможем определить те задачи, те векторы. Без шушылай бергә җыелып, бергә сөйләшкәндә генә медицинадагы проблемаларны хәл итә алачакбыз. Һәр төбәк программаны 2020 елга әзерләп бетерергә тиеш. Аны тормышка ашыру өчен 62 миллиард сум акча федераль бюджеттан бүленәчәк. Фәрүзә Мәҗитова, Вероника Гайндинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Түбән Камада метанол җитештерүче яңа завод төзү проекты буенча җәмәгать тыңлаулары узды. Түбән Кама нефтехим җәмгыяте җитәкчесе Озат Бикмурзин шәхсән ничек җавап тотты. Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз. Алдагы минутларда. Россия лидерлары Татарстан Республикасы президентын устаз итеп сайлый. Надо верить в себя, надо менять окружение, надо менять работу. Кара каршы әңгәмәдән Алия Хәйретдинова. Хай-тек стилендәге йортлардан алып тарихи биналарга кадәр. Таиф Эсте төзелеш компаниясенең 20 еллык юбилейнан Айгөл Бәдретдинова репортажы. Җитәкчедән киңәшләр һәм яңа вазифа йөкләү. Бүген президент Рөстәм Миннеханов Россия лидерлары конкурсы җиңүчеләре белән очрашты. Ил күләмендә бу ярышта төрле елда катнашучылар Эльбрус дигән клуб булдырган. Анда төрле дәрәҗәдәге җитәкчеләрдән дәрес алалар. Күпчелеге Рөстәм Миннеханов белән аралашырга теләк белдергән. Президентыбызның яшьләргә биргән киңәшләрен Алия Хәйретдинова ишетеп кайтты. Замминистра, начальник управления здравоохранения города Казани. Поаплодируем ему. Менә шулай елмаеп Рөстәм Миннеханов сәламәтлек саклау министры урынбасары вазифасын Владимир Жаворонковка йөкли. 3 ел рәттән Россия лидерлары конкурсында катнашкан онколог быелгы җиңүче. Позитивный настрой на работу. Хәзер инде бары тик алга гына җиңсезганып эшләргә Татарстан алган курстан тайпылмыйча үземнән дә өлеш кертеп. Быел Владимир кебекләр 29 җиңүче, 4-се Татарстаннан, калганнары Россиянең төбәкләреннән. Россия лидерларына устазлар сайлау мөмкинлеге бирелә. Аларның күбесе Рөстәм Миннехановны сайлый. Президент үзе дә тәҗрибәсе белән бик теләп уртаклаша. Ул да устазларын искә ала. За счет чего удалось достичь вот таких потрясающих прорывных достижений? Я думаю, что без вот этих решений, хотя все это шло очень непросто, значит, Борис Николаевич, там Шаймиев, они нашли как бы общее понимание. Вот это базис, который нам позволяет решать наши задачи. Я первая его заняла. Соңыннан фотога төшү, аралашу, очрашу илһамы әле узакка җитәчәк диләр. Он проснулся сегодня в 5. Күз алдыгызга гына китерегез. Рөстәм Миннеханов 6-15 минутта торган, ярты сәгать бассейнда йөзгән һәм бу аның көндәлек режимы. Огромное спасибо за живое общение. Ашыктан-ашык аралашуы өчен зур рәхмәт. Күп кенә җитәкчеләр рәсмилектән тайпылмый, әмма дөрестән дә тәҗрибә уртаклашу теләген нык сизелде. Хәзер Россия лидерлары конкурсына киләсе елга гариза кабул ителә. Үзләрен сынап карарга теләүчеләргә 3 көн калып бара. Иннополистан Алия Хәйретдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Аның хезмәтләре дөнья халыкларының 170 теленә тәрҗемә ителгән. Россия ислам дөньясы стратегик күз алу төркемен булдыру башында да ул турды. Бүген башкалада Чингис Айтматовны искә алдылар. Язучылар аның исемендәге халыкара форумга җыелды. Истәлекләрен Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев та яңарты. Бүген ул Россия ислам дөньясы төркемен булдыручыларның берсе буларак кунакларны сәламләде. Пленар утырышка 20 илдән җыелганнар. Тышқа шыққан деп айтайын яқшылықты. Төтенше қонақтарына қызына хөрмәт етіп, Шөзі Стариковичны хөрмәт қилгән өчен сөз дирекцияны бик зур рәхмәт.
Татарстаннан архитектура тарихын язган җәмгыять бүген Таиф СТ төзелеш компаниясе үзенең 20 еллыгын билгеләп үтә. Казан Архсинтез, Түбән Кама нефтехим, Таиф НК кебек сәнәгать гигантларыннан алып мәдәни мирас объектларына кадәр төзегән ул. Иң катлаулы проектларга алынырга аңа үз һөнәренә бөтен җаны белән бирелгән хезмәткәрләре, тугры ветераннары ярдәм итә. Бүген аларны химиклар мәдәният сараенда хөрмәтләделәр. Таиф СТ хезмәткәрләре эшче киемнәрен костюм галстукка алыштыра. Бүген сәхнәдә гомерен төзелешкә багышлаганнарны хөрмәтлиләр. Бульдозер йөртүче бухгалтер, сакчы, инженер, аларның һәрберсенең өлеше кергән. Араларында ветеран Әзгам Әхмәтов та бар. Ул Таиф СТ компаниясендә аның оешуыннан бирле 20 ел эшли. Агач остасы буларак беркем булдыра алмаган катлаулы эшләнмәләр ясаган. Мин үз эшемне бик яратадым. Мин иртә белән торгачында эшкә барырга ашкынып торадым. Хәзер инде мин эшләмим, мин лаеклы ялга чыктым. Инде хәзер ял итәм. Команда сагынасыздыр әле. Ну, төшкә керә даже. Социаль объектлар, медицина үзәкләре. Бәләкәч республика программасы буенча төзелгән балалар бакчалары, торак йортлар, Кекен йорты, пирамида күңел ачу үзәге йөзләгән объект Таиф СТ компаниясе ярдәме белән кәгазьдәге проекттан шәһәр күркенә әверелә. Менә Таиф СТ компаниясе төзегән пенсия фонды бинасы, әмма Оренбург трактындагы чирәндәге хоккей үзәге, хай-тек стилендәге заманча биналардан алып мәдәни мирас һәйкәлләренә кадәр иң катлаулы сәнәгать, спорт, культура проектларына алынырга тәҗрибә ярдәм итә. Чит илдән материаллар да табарга туры килә иде. Оргсинтез һәм Түбән Кама нефтехимның эчке ягын төзекләндергәнне хәтерлим. Алар бит республикадагы һәр кеше горурланырлык объектлар. Бүген аларның бәйрәм һәм хезмәт елына бәя бирү мизгелләре. Алда әле зур эшләр көтә. Бу елны без планлаштырылган күләмнәрне үтәп төгәллибез, барысы да билгеләнгән вакытка сыеша. Киләчәктә нинди объектлар булыр, ел ахырында билгеле булачак. Таиф СТ төзүчеләрен тәбрикләп, ТНВ каналы хезмәткәрләренең балалары да бүген каска киде. Алар Таиф игълан иткән рәсем конкурсы җиңүчеләре. Татарстан эзләре буйлап дип аталган проектка 90ннан артык сурәт ясап җибәрәләр. Какой рисунок рисовал? Казанцы Кремль. Интересно было рисунки рисовать на конкурс? Башка вакытта безнең вакытыбыз җитми балалар белән шөгыльләнергә. Әнә бәйге булгач, ул ничек стимуллаштыра дип әйтимез инде. Елдан ел әлеге конкурс популярлаша, бик күп катнашучылар җыела. Җиңүче һәм җиңелүче дигән бер юк. Дуслык җиңә, барлык катнашучылар да молодцы. Айгөл Бәдретдинова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Көндәшеңне йыкканда үзеңә йыгылырга ярамый. Хәзер егетләр шулай көрәшә. Бүген Казанда авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы призына милли көрәш башланды. Республика районнарыннан 300 спортчы сезонны ачып җибәрде. Кагыйдәләр үзгәрү белән милли көрәш нинди үзгәреш кичерә? Алмаз Гафиятов шул хакта. Келәмнән күтәреп алып көндәшне аркасына салырга. Элегелектән милли көрәшнең асылы шул булган. Кагыйдәләр үзгәреп тора, яңа буын үсеп килә, ләкин төп үзенчәлек сакланып кала. Теләче батыры Ринас Кәлимуллин бар игътибарын спортка гына юнәлдергән. Игътибар итәргә тырышмыйбыз инде. Безнең спортсменнарның главный әзерләнү. Көрәшчеләр дә элек бәйләп көрәшкән бит инде. Анда яңа үзгәрешләр уйный. Хәзер алым ясаганда аркага ятырга ярамый. 3 тапкыр йыгылдың икән җиңелү биреләчәк. Хәтта исәп буенча җиңеп баруың да мөһим түгел. Әйтәм, хөкемдарлык итү ягыннан инде безнең хәзер укулар бара. Судьяларны без барлыйбыз, укытабыз. Һәм судьяларны инде безнең категорияларын үстереп, категория биреп кенә шулай гына безнең монда узып була хөкемдарлык итәргә. Марат Әхмәтов милли көрәш федерациясен җитәкләвен дәвам итә. Зур тәҗрибә тупланган, яңа юнәлешләрдә билгеләнә. Бу яңашка күчәр алдыннан Самны Галиш белән шундый сөйләшү булды. Ул бу ике көрәшнең федерациясендә җитәкчесе булып миңа калырга тәкъдим итте алдагы чорда. Инде хәзер мөмкинлекләр башкачарак. Шулай булуга карамастан әле шөгыльләнергә мөмкинлек бар. Республика тарафыннан аңлау да бар, президент тарафыннан ярдәм дә бар. Шуңа күрә без бу эшне яңадан тагын да үстеребрәк, калкурак итү өчен ниндидер чаралар эзләячәкбез. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы призына үткәрелүче ярыш 2 көн дәвам итәчәк. Җиңүчеләрне иртәгә беләчәкбез. Ә ноябрь ахырында исә батырлар Татарстан беренчелегенә җыелачак. Алмаз Гафиятов, Константин Бушуев, Яңа гасыр каналы. Татарстан хәбәрләре программасы чыгарылышын гадәттәгечә иң кызыклы спорт яңалыклары белән минем коллегам Илдар Сафиуллин дәвам итә. Илдар, хәерле кич. Нинди яңалыклар белән синдерә аласың? Хәерле кич, Фәнис. Казанның яшь футболчылары Татарстан чемпионы исемен яулады, ә менә Чаллының карате осталары ил күләмендәге ярыштан 19 медаль яулап кайттылар. Спорттагы һәм башка яңалыклар турында кыскана рекламадан соң дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз.
Уста футболчылар үзебездә дә үсеп килә. Казанның Динамо командасы Татарстан беренчелегендә чемпион. 14 яшьлек үсмерләр арасында алар алтын медаль һәм кубоклы булды. Казанның ушу устасы халыкара ярышта призерлар рәтендә. Татарстанның ушу устасы Ильяс Хаснетдинов дөнья чемпионатыннан алтын медаль яулап кайтты. Аны бүген Казан аэропортында якыннары, дуслары каршы алды. Халыкара дәрәҗәдә 15-нче мәртәбә оештырылучы ярыш бу көннәрдә Шанхайда үтте. Эмоции, конечно же, радостные. В принципе, задачу минимум выполнил. Ильяс әлеге спорт төре белән 24 ел шөгыльләнә. Дөнья чемпионатындагы бу медаль аңа һәм Татарстан өчен беренче уңыш. Бераз ел иткәннән соң спортчы алдагы ярышларга әзерләнә башлый. Казанда акробатик рок-н-ролл буенча Татарстан кубогына ярыш башлана. Ул КАИ Олимп спорт комплексында узачак. 150-гә якын спортчы чыгыш ясарга әзерләнә. Татарстан шәһәрләреннән тыш Нефтекамск, Ешкарала, Түбән Новгородтан яшьләр килергә тиеш. Ярышлар 27 октябрьгә билгеләнгән. Чаллының карате сталары дәрәҗәле ярыштан 2 дистәгә якын медаль яулап кайтты. Чувашиядә бөтен дөнья карате конференциясе кысаларында ярышлар үтте. Чаллының спорт мәктәбендә шөгыльләнүче 4 укучы катнашкан. Карате сталары 19 медаль яулады. Шуларның 7-се алтын. За кумите, за япон кумите. Мин берничә төр буенча җиңүләр яуладым. Шәхси ярышта да команда төрдә дә уңышка ирештек. Карате буенча тренер Светлана Николаева балаларны әлеге спорт төренә өйрәтеп кенә калмый, үзе дә ярышларда катнаша. Ягъни яшьләрне үз мисалында тәрбиялый. Чувашиядә узган ярышта ул көмеш медаль белән бүләкләнгән. Считаю, что это очень важно для воспитанников. Шәкертләрнең сине яхшы формада күрүләре бик мөһим дип саныйм. Мин остаз буларак ниндидер уңышка ирешәм икән, бу балалар өчен бик кызык. Россия кубогы өчен узган ил күләмендәге ярышлар дөнья чемпионатына стайлап алу этабы да булып тора. Халыкара ярыш ноябрь уртасында Сербиядә үтәчәк. Тренерлар белдергәнчә, спортчылар онда да сынатмаска тиеш. Әлегә менә шундый яңалыклар иде, игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау булыгыз. Исәнсез, эфир үз эшен хаватырышы белән дәвам итә. Күптәннән яңа шкаф купе турында хыялланасызмы? Сыйфатлы, вакытында эшләнелгән һәм 20% ашламалы шкаф купе алырга теләсәгез, Данил Майстер шалтыратыгыз. Данил сызык майстер.рф. Телефон 267 166. Кем бездә барлык лайкларны җыячак, ә безне ютәл шитләтеп үтә. Натураль хәтфә яфраклар кушылган Гиделикс препаратын сабыйларга да кабул итәргә ярый. Гиделикс дәвалый, ютәл башка янамый. Хәтфә яфрагы экстрактыннан ясалган Гиделикс ютәлдән котылырга ярдәм итә. Бөтен гаилә өчен Гиделикс ютәлне йомшартырга булыша һәм спазмнарны киметә. Сиропны яңа туган балаларга да эшләргә була. Чөнки ул спиртсыз һәм шикәрсез. Һава торышына күчик. Янык Погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыш. Бөгелмә баулы Ознакайда булытлы, яңгыр яучак, 11 градус җылы. Төньяк-көнчыгыш, Түбән Кам яшьлы Алабугада сүрән көн көтелә. Яңгыр булу ихтимал, температура 12 градус. Төньякта Актаныш, Әгәрҗе, Мензелеевскида яңгырлы, 12 градус җылы. Төньяк-көнбатыш Орша, Кукмара, Балтачта булытлы, урыны белән яңгыр көтелә. 12 градуска кадәр җылы булачак. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буш, Шөпрәледә синоптиклар яңгыр вакыты итә. Температура 13 градус. Үзәктә, Чистай, Мамадыш, Әлмәттә шулай ук яңгырлы. Җылылык 12 градус. Алда көннәрдә дә һава торышында әллә ни үзгәрешләр көтелми. Явым-төшемнәр ихтималы аз. Доктор Ост федераль шелтәренең медицина үзәге операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 10 меңгә якын очрак операциясе дәвалана. Пациентларны умыртка авырулары белән еш кына хирургка юллыйлар. Минем умыртка бүсерен алдылар инде. Һәм янә барсы да кабатлана. Арка авырта. Көч хәл белән йөрим. Кабат операциягә юллыйлар. Миңа нишләргә? Доктор Ост медицина үзәгендә дәвалау өчен операция урынына алдынгы технологияләр кулланыла. Уникаль робот умыртка баганасын элекке хәленә кайтарга ярдәм итә. Бүсер, кан тамырларын һәм нерв системасын азат итеп, мөстәкыйль рәвештә үз урынына кайта башлый. Авыр түбәдә хәрәкәтләнү җиңелләшә. Тантана. Казанның өр-яңа мәҗлесханәләре, тәмле хәләл ризыклар, милли ашлар, никахлар уздырыр өчен уңайлы урын. Юбилей, аш, никах кайда үткәрергә уйлыйсызмы? Тантана банкетлар залы сезне үзенә чакыра. Тулысынча хәләл меню, 130 кеше сыярлык мотор аппак заллар. Югары дәрәҗәдә хезмәт күрсәтү һәм башка уңайлыклар барлык кунакларның да күңеленә хуш килер. Башкалабыз Казанда да яңгырлы, 12 градустан 14 градуска кадәр җылы. Көньяк-көнбатыштан көчле җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 743 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 75%. Җирне магнит кыратыныч түгел, үзегезне саклагыз. Тапшыру ахырында сезнең өчен тагын бер файдалы мәгълүмат.
Бирдәге ташларны дистанцион рәвештә таркату. Авыртусыз. Мәҗбүри медицина иминияты полисы булганнарга Фармтек клиникасында бушка 292-66-77 телефон номеры буенча язылырга була. Дистанционное дробление камней в почках. Без боли, без операции, бесплатно. По полисам ОМС. Клиника Фармте. 292-66-77.